бәхетле китап оқып. Хәзер китап оқу сирәк кружкаларны бара бит. Аудио форматта кемнәрдер тыңлый, кемнәрдер укыйдыр. Әмма менә шу китапның қолга тотып уку аннан тәмле эсе юк. Без менә шушы чорның бәхет, шуның белән бәхетле. Әлбәттә өйдә башка телдә түгел инде без чипчи татар вакытында, татар авылында, татар мәктәбендә укып, татарча аралашып әлемдә күп еллардан соң Казанга килгәч кинәт рус телендә аралашырга, сөйләшергә өйрәнә башладык дигән кирәк. Бу мөселманга үзебезнең гаиләгә килгәндә чыннан да без балаларны татарча өйдә сөйләшәбез, татар телендә. Чөнки өйдә дә без татарча сөйләшмәсәк, башка телне алар өйрәнә, рус телен балалар бакчасыннан өйрәнеп кайта инде алар. Татар телендә бу мөселманда алар аралашалар, татар телендә сөйләшәләр. Татар телендә күп әйберләр фикерлиләр дә. Мәктәптә инде татар без санасак та татар мәктәбе бар, күбрәк фәннәр бит рус телендә керә. Шуңа күрә өйдә дә сөйләшмәсәк, өйдә дә шушылай без телне сакламасак, татар дип кычкырып йөрүдән мәгънә дә юктыр. Мин күргәнем бар, күп кеше теге татар дип кычкырганнан үз баласы татарча белми. Башка милләтләр кушылгач инде бар төрлелек китә. Каршылыклары да чыкмый түгел, ул беренче рәттә ала тугач ук килә торган каршылыктар булады, чөнки исем куша башлагач. Берсе бер якка тарта башлый. Безнең тел мискин тел түгел, бай. Гомумән башка телләр белән чагыштырганда без унлап милләт белән аралаша алабыз, төрки халыклар белән. Бездә башка милләтләргә үрнәк булып тора.